Әле без басып торган Туман Шәркөл фирмасының җәйге лагерында, бу лагерда 400 сыер, 2шәр көтүгә бүленеп, 4 көтүче көтә инде. Ошо 400 сыерны әлеге көндә 6 доярка сава. Куйбышев исемендәге кооператив продукция җитештерүдә һәм реализацияләүдә, терлекчеләргә, малларга тиешле шартлар булдыруда тотрыклы эшләүче алдынгы хуҗалыкларның берсе. Биредә көн таләбе булып, югары сыйфатлы сөт алуга ирешү тора. Бу җәһәттән хуҗалыкның аершыр токымлы маллар асралучы Түбән Шәркөл җәйге лагере куйган максатларына ирешеп килә. Бүгенге көндә саталы сөтне 4 тонна инде, сөтне суытып, 4 градуска тиклем мөләбәйгә озатыла. Без игътибар итәбез, бигрәк тә сөтнең качествосына, әлеге көндә сөтне без высший сортдан сатабыз. Әлбәттә, продукцияның мул булуында коллективның бердәмлеге, эшләүчеләрнең тырышлыгы, үз эшләренә намуслы каравы, җиренә җиткереп башкаруы нәтиҗәсендә ирешелә. Лагерда мактаулы хезмәткәрләр бихисап. Алар хуҗалыкның ныклы тоткасы булып тора ди лагерь мөдире Кәвил Кадыров. Алдынгы дояркаларның эше мактауга лаеклы инде, бигрәк тә Акрамова Гөлшат, Гөлира, Сафиуллина Оксана, Мухаммедҗанова Алия, аларның эшләре мактауга лаеклы. Сыер көтүчеләреннән әйтеп үтәсе килә, Вахитов Әлфир, Тайфуллин Илдарның эшләре мактауга лаеклы. Әлеге көндә ясалма орлыкландыру белән качырылган тона көтүе көтелә, аларны Әтиле улы Тимиров Илдус белән Фидан көтәләр, аларның эшләре дә мактауга лаеклы инде. Әлеге көндә булларга яшырмасы бирү өстендә эшләйбез. Шушы көннәрдә сөтне кәметмәскә яшырмасы да бирә башлаячакбыз. Һәр савымчыга 50-60 баш савым сыеры туры килә. 15 ел гомерен савучы һөнәренә багышлаган алдынгы савымчы Оксана Сафиуллина аеруча хуҗалыкта яшьләр булуына сөенә, сөтнең мул булуына куана. Когда в лагерь вышли, оно было и на ферме хорошо молоко давалось, а в лагерь вышли, оно еще больше стало. Ну что хотите, зеленая травка, свежий воздух. Поэтому коровы хорошо и молоко дают. Молодые работают, это хорошо, плюс колхозу, что молодежь тянется на работу. Молодцы, девочки. Сөтнең югары сорт белән сатылуында сөт савы аппаратлары операторы Рамил Хәмидуллинның да өлеше зур. Аның көндә сөт линияларын, савы аппаратларын юып, чиста тотуы, сөтне тиешенчә суыту аркасында сөт югары сыйфат белән тапшырыла. Ә инде савым сыерларның мул сөт бирүе, әлбәттә, малларны ясалма орлыкландыру техниканнан Шамил Мөхәммәтҗановтан тора. Аның да эше җитәкчелек тарафыннан мактаулар рәтендә. Шулай ук биредә яңа туганнан башлап 6 айга кадәр бозаулар асрала. Яшь үрчемне үз балалардай кебек, тәҗрибәле, үз эшләренең бар нечкәлекләрен белгән хезмәткәрләр Гүзәлия Газетдинова белән Галиулла Әхмәтов тәрбияли. 29 ел эшләйм. Туган бозауларны карайм инде. Башта угыз, аннан сөт пешерәбез инде. Пешән, стартер ашатабыз. Олракларына сыйнап ашатабыз. Гомумән, биредә сыйфатлы мул продукция җитештерү өчен ныклы коллектив бар. Аларга бары тик армый-талмый эшләүләрен, куйган максатларына ирешүләрен теләп калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.